Гүлшәшәк Галиева. Тулғақ. Самат сыңлады бүгін. Біраз түшіріп та алған. Сайме, келәлі, кеңешің керек. Қызмаша қойтқаныма ашуланма. Камил сыйлады. Қоршы келе алмадым. Бір атнадан Камил білән Фәридәнің туйы екен. Бізні дә шақыралар. Нишлейбіз? Сенің білән сөйләшмичә мин ризалык бирмәдем. Сайме уйга калды. Шыннан да нишләргә? Саматка бармый калырга ярамас. Ул җитәкче кеше. Әмма аны ялгыз гына җибәрәсе килми. Туктале. Нигә сер биреп торга? Бала янында Хәдичә апа калып торыр. Берәр мәртәбә ашатырга сөтемне савып калдырырмын дип уйлады да, зурлап чакыргач барырга кирәк. Барырбыз. Баяныңны да алырсың. Туй җырын җырлап тәбрик итәрбез. Күптәннән дөньяга чыкканым юк дип ризалыгын белгертте. Сайменең булай фикерләве Саматка ошады. Камилләрнең туйына бер көн кала, Самат сәер хәбәр алып кайтты. Сайме, син ишетмәдеңме әле? Авылда Сайме белән Зәйтүнәнең кызларын больницада ялгыш алыштырганнар икән дигән сүзләр таралган. Шакир абый эчкән баштан шулай сөйләнгән. Миңа үз кызым кирәк ди икән. Менә ни өчен теге көнне минем янга кергән ул. Зәйтүнә генә ныктыра икән. Син ничек уйлыйсың? Бу сүзләргә берәр төрле нокта куярга кирәк булыр бит, диде дә, йоклап яткан кыз янына килеп, озак кына карап торды. Сайме иренең күз карашы гадәти булмавын сизде. Ни чыкса, шул исерек кешедән чыгар инде. Әллә син дә шикләнәсеңме? Кеше ышанмаслыкны чын булса да сөйләмә диләр. Иртәгә Зәйтүн апа янына барып сөйләшеп кайтырмын. Аның бит инде беренче тапкыр гына бала табуы түгел. Үз баласын исеннән үк сизәдер. Ярый, мин тәҗрибәсез. Юк, берәрсе чыгарган гайбәт кенәдер бу. Мин баланы үзебезнеке икәненә ышанам. Әнә ничек итеп мәммәмгә үрелергә тора. Шит кеше баласы булса, ул шулай миңа тартылыр идемени? Бу бит җаныңның да, каныңның да тартылуы. Сайме баласын алып имезә башлады. Иртәгесен аның Зәйтүнәләргә барырга вакыты булмады. Нишләптер бу турыда Зәйтүнә белән сөйләшеп утырасы да килмәде. Самат киресенчә, иртүк ат абзарына юл тотты. Бер очтан атларның хәлен белергә, Шакир белән икәүдән-икәү ачыктан-ачык сөйләшергә уйлады. Тик атлар янында каравылчыдан башка бер кем юк иде. Шакир абый кайда? Эй, Саматыным, ул бу атнаны тоташтан диярлек эчә бит. Җитмәсә әллә ниләр сөйләнә, әллә ычкынып бара инде. Үзен бер кәнсәгә чакырып сөйләшеп карасаң зарар итмәс иде. Минем белән сөйләшкәнне үзенә әйтә күрмә, гомер буе көн күрсәтмәс. Самат күп уйлап тормады. Туп-туры Шакирларның өйләренә китте. Ачуыннан ишек шакып, рөхсәт сорап та маташмады. Килде дә керде. Тик Зәйтүнәнең бала йоклатып утырганын күргәч, үзенең тупаслыгыннан уңайсызланып: Зәйтүн апа, гафу итегез. Шакир абыйны эзләп килгән идем. Эшенә бардым, эшендә юк. Инде менә үзегезгә килергә мәҗбүр булдым. Кайдасың ул? Ни эшләп йөри дип сорады. Эй, Самат, кайда булсын? Иртә таңнан эчү артыннан йөри. Әйтсәм әйтим инде, башка түзәр хәлем калмады. Һаман кибет тирәсендә чуала. Ишеп кайттымы, өйдә тавыш. Балалар иштә дип тә тормый. Бар, үз балаңны алып кайт, миңа Саматныкы кирәк түгел ди. Кичә кызыбызның 40-ы тулды. Аның баланы бер мәртәбәдә кулына алганы юк әле. Өстәвенә сезгә барып, кызларны алмаштырып кайтам дип теңкәмә тия. Сезгә килеп керсә, бераз арт сабагын укыт үзенең. Кибетче Сәлимәсен дә авыл советына чакыртып алып пешертсеннәр. Әле кичә кибеттә Шакир белән икәүләшеп эчкәннәрен күргәннәр. Җир бит, хатын-кыз башы белән эш вакытында эчеп утырсын әле. Эшләре булай барса, бер афәт китереп чыгара инде булар. Самат, актыгын әйтәм, зинһар гаеп итә күрмә. Бүлнистән кайтканнан бирле яныма килеп караганы юк. Элек бит ул һәр төнне аш эт сөяккә ташлангандай, балалар йоклап беткәнне дә көтми миңа ташлана иде. Хәзер аның бөтен сүзе йокла, сиңа йокы гына төс ди. Баланы алыштырганнар дигәне бәйләнү өчен генә түгел микән дим. Шул азгын Сәлимә генә башын әйләндерә бугай.
Не күрсәм дә, мондый хурлыкны күрермен дип уйлаганым юк иде диде дә, тамам түземлеге бетеп Зәйтүнә елап җибәрде. Ярый, Зәйтүнә апа, артык борчылмагыз. Сезгә бала имезгәндә булай борчылу ярамый. Ул бит сөт белән балага да күчә. Мин икесе белән дә җайлап кына сөйләшермен. Балагызны саклагыз, зинһар. Ничек соң, бик еламыймы? Рөхсәт итсәгез, Ания бит әле. Үзен бер карыймчы. Кара, Самат. Син бит инде үз кеше. Балаларны бер вакытта тапканнандыр инде. Саимә дә, син дә якын кешеләргә әйләндегез. Сезне бәбиегез белән кунакка чакырып аласым килә. Тормышыбыз, Аллага шөкер, түзәрлек. Итебез аз булса да, икмәгебез дә бар. Шакир абыегыз үзе булган кеше бит ул. Тик менә әллә нәрсә җүләрләнеп йөри башлады. Мин бүлнистә чакта балаларны да әйбәт караган. Күрше-күлән исе китеп сөйли. Зәйтүнә апа, Шакир абый кызыгызны нигә минеке дип саный? Сезнең үзегездә андый шик юкмы? Балаларны буташтыру очраклары булгалый диләр бит. Эй, Самат, без бит икебез бер палатада, бер үк вакытта тудырдык. Саимәнең хәле авыр ук иде. Һәм мин бит үземне белештермичә ятмадым. Шул чак бишек селкенеп куйгандай булды. Зәйтүнә сак кына япманы ачты. Эй, аниябез уянып килә икән ич. Кунак абый барында йоклап ятып булмас дидеңме, кызым? Менә Самат абыйсы, күр инде. Без әкрен генә булса да калкып киләбез. Самат якынрак килеп, кыяр кыймас кына балага күз төшерде. Чыннан да, бала уянган, куе зәңгәр күзләре, ирен кырылары йылмайган рәвешне чыгарып ята. Шикле шикләнер, шикмәнен бөркәнер дигәндәй, сабыйның йөзен күрүгә Самат әллә нишләп китте. Кызның кара кучкыл төсе, башлыгыннан чыккан кыңгырт чәчләре Саматка бик якын булып тоелды. Баланы кулына алып сөясе килде. Нәкъ шул вакыт Самат йөрәгенең кысылып китүен сизде. Гүя аңа киң күкрәк читлегендә урын тарайды сыман. Ярый әле тиз үтте бу хәл. Әмма аның күзләре һаман балада иде. Субханалла, бер үк күзем тимәсен. Бик сөйкемле кыз булган, тфу дип, Самат бишек япмасын ябарга ашыкты. Бала ризасызлыгын белдергәндә елап җибәрде. Аның елау тавышы да якын үз иде. Самат бу тавыштан сихерләнеп, урынында катып калды. Аннары тиз генә борылды да бишекнең япмасын тагын ачты. Гаҗәп, сабый шунда ук елаудан туктады. Биләве эчендә хәрәкәтләнә башлады. Кымшана торгач, тәки бер кулын биләүдән чыгарып, нәрсәгәдер үрелгәндәй итте. Тагын елмайгандай булды. Нәкъ шул мизгелдә Самат кызның ике бит уртасының белер-беленмәс кенә батып китүен күреп алды. Я, булай озак карап торудан күзем тияр, Алла сакласын. Олай-булай мин киткәч елый башласа, менә шушы чәч бөртекләрен бала каршында яндырыгыз. Безнең Саимә шулай эшли дип, үзенең берничә бөртек чәчен йолкып алып, Зәйтүнәгә бирде дә хушлашып чыгып китте. Капканы ачуга Шакир белән 100-100 бәрелә язды ул. Көтелмәгән бу очрашудан икесе дә югалып калдылар. Баш төзәтеп өлгергән Шакир үзен тизрәк кулга алды. Нишләп әле мин эштә чакта предколхоз безгә кунакка килә? Хатын чакырдымы, әллә үзең килдеңме? Кемне сагындың икән? Хатыннымы, әллә аның бәбиенме? Җүләр сатма, Шакир абый. Оятыңны, намусыңны аракыга кушып эчмә инде. Эшеңдә таба алмагач, сине сагынып килгән идем. Атна буе эчкәнеңне кыстырасы булыр, пожалуй. Күрәм, бүген сөйләшеп торудан мәгънә юк. Иртәгә тәмам айныгач, атларыңны карагач, сәгать 9-ларга минем янга керерсең. Шунда сөйләшербез. Самат кызу-кызу атлап китеп барды. Аның күңелен аңлаешсыз өйрмә биләп алды. Йөрәк тибеше ешайды, башындагы уйлары буталды. Шикле уйларыннан көне буе арына алмады. Кичен туйга да барасы булгангамы, Самат Саимәгә бу хакта сөйләп торуны кирәк тапмады. Киемнәрен алыштырырга үтешли, бала кроваты янында тукталып, изрәп йоклап яткан гүзәленә сокланып карады. Ания белән чагыштырганда, безнеке күпкә зуррак.
тазарак икән дип уйлап куйды. Туй халкы Саматларны бик җылы каршылады. Барысы да бәби белән котларга ашыктылар. Бәби туена килергә теләкләрен белдерделәр. Фәридә туй киемнәреннән һәм тыйнак кына бизәнүдән тагын да шибәрләнгән. Үзен горур тота. Баладан соң сулыга төшкән Саимә янында үзен өстенрәк күрү аңа шиксез рәхәт иде күрәсең. Эй, бу хатын-кыз дигән зат, сине аңлап бетермәле түгелдер. Ә менә Саматның мондый мәҗлес кичәләрдәге гадәти күтәренкелеге, шуклыгы сизелмәде. Әти кешегә әйләнүдән мәллә бу? Әллә иңнәрендәге зур йөк, җаваплылык аны шулай җитдиләткәнме? Саматтагы үзгәреш Саимәгә һич ошамады. Бүген эштән кайтып кергәндә үк ире башка көннәрдәгечә түгел иде. Бала караваты янында торганда да йөзе яктырмады. Әллә Фәридәнең Камилгә кияүгә чыгуына пышынамы? Камил теге вакытта Фәридә белән Самат арасында нинди якынлык ятканын аңлатырга тырышып караган иде бит. Бәлки, аның сүзләрендә хаклык та булгандыр. Ул ирен аңларга тырышып: "Самат, эшеңдә берәр күңелсезлек булдымы әллә? Райком тарафыннан шелтә мазар юктыр бит. Син бүген әллә нинди шунда, үзеңчә түгел. Алай итмә инде. Гадәттәгечә бул, үзеңчә", диде. "Юк, берни юк, борчылма. Барысы да нормально. Яшь бара бит. Әти дә булдым. Солидныйрак буласым киләдер. Ә син юкка күңелеңне төшермә. Гөлҗамалны җырлагандагы Саимә бул." Гынах шымлыгына каршы, беренче тәнәфестә үк Фәридә җаен туры китереп Саимәгә зәһәр угын кадап өлгерде. "Әбау, Саимә, беренче балаңнан ук бөтенләй бетеренгәнсең дип әйтимме? Икенчеләрен тапкач ни эшләрсең икән? Саматыңның да сөмсер кыелган, йөзеннән елмаю качкан. Минем белән йөргән вакыттагы Самат димәссең. 3 ел баласыз тилмертеп, шүт эчәргә сабыштырмадың үзен. Инде балаңны тапкачта Саматка Шакир кызын алып кайтып биргән дип бөтен авыл шау итә. Нәрсә, аларныкы шәбрәк, матуррак идемени? Шәбрәкләрне таный беләсең, ул якка күзең очлы синең. Әнә хәзер Шакир абый көне-төне эчә, синең аркада хатынына көн күрсәтми икән. Күрәсең, син үз тирәңдәге кешеләргә кайгы хәсрәт кенә өләшәсеңдер. Минем күпме күз яшьләремне түктердең. Алар барысы да синең искә төшкән. Белеп яшә. Шакир абый рәнҗешләре дә ерак китмәс әле. Фәридә, каян килә сиңа мондый йыланлык? Кияүгә чыгуыңа сөенер чагың ич. Сөенәм бит, күрмисеңмени? Арагызга кара мәче булып кеше баласы килеп кергәненә сөенәм. Бу нәрсә салкын тамчыдай һәр көн түбәгезгә тамып, акылыгыздан яздырачак әле. Ни сөйлисең син? Безнең арага нишләп кеше баласы керсен? Берни белмәгәндәй кыланмасана, бөтен авыл сөйләгәнне син генә ишетми калгандый. Авызыңны үлчәп аш, Фәридә. Ату ничек япканыңны сизми дә калырсың. Ирем председатель дигәчтә, әллә тотып кыйнатыр идеңме? Тик белеп тор. Синеке председатель булса, минеке көрәшче. Аннары мин үзем дә синең кебек сыйык буламык түгел. Әгәр теләсәм, Саматыңны тартып ала да алам. Ират алдында матур итеп сайрасаң, юмарт булсаң, йөрәкләренә ялкын кабына. Юмартлыгың белән дә карата алмадың бит әле. Ират йөреп вакыт уздырыр өчен тиле юмартлыкны эзли. Өйләнгәндә акыллы саранны сайлый. Фәридәнең ачуы чиккә җитеп кабарды. Кешеләр булмаса, ул Саимәнең чәченә ябышырга да күп сорамас иде. Әмма бүген көне ул түгел. Бүген теш арасыннан ыслаудан узарга ярамый. Шуңа күрә ул бөтен сабырлыгын җыеп, каян килгән акыллы баш, бармакка чорнарлык акылың булса, иреңне 2 бала арасында йөртмәс идең дию белән шикләнде. Аның бер вакытта да 2 бала арасында йөргәне юк. Эх, Фәридә, ничек итеп тешләп, катрак авырттырым икән дип тырышасың бит. Юк, җаным, кичәнмә. Безнең араны барыбер боза алмассың. Безнең йөрәкләр нәфрәт белән түгел, мәхәббәт белән бәйләнгән.
Мәхәббәт имеш. Үз баласын кеше баласыннан айыра алмаган өй тавыгында нинди мәхәббәт булсын? Урамга чыгып, кешеләр сүзенә колак сал ичмасам. Саңгырау булмасаң халыкны иштерсең. Саматың әнә, Зәйтүнә апаларга кирип, баласын сөйгән. Саимәнең түземлеге бетте. Бугазына каты төер утырды. Сулышына капланып, күз яшьләренә буылып, урамга атылды. Зәйтүнәләргә йөгереп барып, барысында ачыклыйсы килде. Ләкин бу вакытта Шакирның өйдә булачагын искәреп, уеннан кире кайтты. Һәммә туйга кире кермәде. Күңеле тарткан бердән-бер урын өйе иде. Кызы гүзәл һәм изге зат Хәдичә янына йөгерде ул. Туй мәҗлесе кыза барды. Саимәнең кайтып китүен берәү дә байламады. Самат та әнә керер, менә керер дип сабыр гына хатынын көтте. Шул чак табын башлыгы Саматларның Галия бануны җырлауларын сырыйбыз дип белдерде. Минем Галия бануым кирип җитми бит әле. Әллә Исмәгыйль урлап киттеме дигән булды Самат. Эзләп кирим әле дип чыгып китте. Тик таба алмады. Бәлки бала имезергә кайтып киткәндер дип күңелен тынычландырырга тырышса да, үзен кулга ала алмады. Кәефе киткәннән китә барды. Самат артыннан чыккан Сәгъди абзый аны тынычландырырга теләде. Әйдә акыллым, кирик, халыктан яхшы түгел. Бераз утырыйк та, аннан кешеләрчә хушлашып китәрбез. Саимә өчен борчылма, ул бала имезергә киткәндер. Беренче тапкыр ана булу хисләрен татыган хатын-кыз мондый шау-шулы мәҗлестә ничек тыныч кына утырсын ди. Кирделәр, утырдылар, ләкин Самат барыбер ачылып китә алмады. Фәридәнең: "Нәрсә? Галия бануң әйтмичә дә тайган мәллә?" дип усал тешләвенә каршы сүзсез генә рюмкасын бушатып куйды. Тагын салды, тагын ичте. Шулай берничә тапкыр кабатлангач, Сәгъди абзый аны ипләп кенә алып чыгып китте һәм берни дә сорашмыйча өйләренә хәтле озатып куйды. Ул төнне өйдә тавыш-мазар чыкмады. Иртәгесен генә Самат: "Кичә нигә миңа әйтмичә кайтып киттең?" диде. Саимә яшереп тормады. "Фәридәнең тәнәфестә мине хурлаганын ишетсәң, белмим син нишләр идең икән. Самат белән безнең арага кирдең ди. Синең белән миңа аның рәнҗешләре төшкән янәсе. Мин беренче баладан ук мәлҗирәп төшкәнмен, төсемне җуйганмын. Синең дә семсерең кыйлып йөриймеш." Тагын әллә ниләр әйтеп бетерде. Нәрсә җитми икән бу хатын кызга дип кенә куйды да Самат эшенә китте. Шакир әйтелгән вакытка килеп җитте. Аек, эс башын алыштырган, кичәге тупаслыгы өчен гафу үтенде. Самат аны гаепләргә җыенмый иде. "Шакир абый, син кичә миңа нәрсә әйтергә теләдең? Бер көнне дә әллә нинди табышмаклар белән сөйләштең. Аңлый алмыйм әле мин сине. Анык кына итеп, ирләрчә гәпләшик әле. Минем теләгем бер генә. Һәр кем үз баласын үзе үстерсен. Шуңа күрә безгә кызларны алыштырырга кирәк. Нигә алай дисең? Аңлатып бир. Мин 6 бала атасы. Аларны мин күзләреннән, йөз төсмерләреннән, хәтта ими суыруларындагы тотышларыннан ук таныйм. 7нче бала бөтенләй башка. Мин сиңа аңлатырга сүз дә таба алмыйм. Түлке бу бала минеке түгел. Син үзең дә күрдең бит инде. Нәүҗәли үзеңә охшатмадың, Алла кылы. Сез бит инде без түгел. Сез укыган кешеләр. Күрсәтегез миңа балагызны. Кемнеке икәнен бер күрүдә әйтеп бирермен. Моның өчен әүлия булырга кирәкми. Әйтәм ич, үз балаларымны кирфек сирпүдән үк таныйм. Нигә соң әле мин буларны сиңа сөйләп торам? Кеше генә түгел, хайван да үз баласын таный ла баса. Әнә казларны гына кара. Шит бәпкәне үзенекеләр тирәсенә якында җибәрмиләр. Ни за что җибәрмиләр. Якыная башласа, муйнын сузып чукырга да күп сорамыйлар. Шакир абый, аңлагыз минем хәлемне. Саимә 3 ел буе балага уза алмыйча тилмерде. Ул аны үзенә килгән фаҗига итеп кичерде. Тәмам авыруга сабышты. Инде Ходай безгә бала бирде дигәч кенә күпме борчу өстәлде.
Шул кадәр озак тилмереп көткәннән соң, баласын кулына алып беренче мәртәбә имезә башлаган ананы күз алдына китерегез әле. Бәхетле минутларын шул бала белән уртаклашты бит ул. Бүре кебек ул хәзер, берәрсе бала бишегенә якынлашса да, өзгәләп ташларга тора. Нервлары да бик какшаган. Балалар алышынган дигән фикерне ишетсә белмим, белмим ни булыр. Күпмедер вакыт сүзсез утырдылар. Бер заман Самат: "Шакир абый", диде. "Әйдәгез былай килешик. Балаларның икесен дә без үстерик. Икесенә дә тигез карарбыз. Рәнҗетмәбез. Игез балалардай үсәрләр. Сезнең яңадан 7 балагыз булыр әле. Буйырган булса. Безнең бәлки башы ахыры шушыдыр. Саимә бик үк сәламәт түгел бит. Хәтта бөтен яшәвем шушы бала өчен ди. Бар көчен, вакытын балага бирә. Хәтта кайчакта минем барлыкны да онытып җибәрә. Акылыгыз алтын икән. Ничек инде без алыштырмыйча гына бала бирик? Миңа үз балам бик газиз. Карасам, сразу белерим." Шакирның бер үк сүзләрне тукуына Саматның ачуы килә башлады. "Нигә әле син бөтенесен үзең генә хәл итәргә тырышасың? Зәйтүнәң ни уйлый? 7 бала тапкан ана үз баласын чит ят бала белән бутар микән? Ярый, Саймәнең тәҗрибәсе юк ди. Ләкин синең хатының бу мәсьәләдә карт бүре бит инде." Саматның сүзләрендә хаклык барын аңлап, Шакир басыла төште. "Мине Зәйтүнәнең кыланышын ныграк аптырата шул. Шиемне әйтүгә, чын күңеленнән рәнҗеде. Балага чат ябышкан, җаны тәне белән яклый. Димәк, үзенеке икәненә ышана. Ышанадыр инде. Ышанмаса алай кыланмас иде. Ләкин менә мин ышанмыйм. Минем күңелне нишләтергә? Күңелдәге шикләр абзардагы тирес түгел, аларны сәнәккә элеп ташлап булмый." Бер хәсрәт берләштергән ике ата озак утырдылар. Бу хәлдән чыгуның төрле юлларын эзләделәр. Ниһаять, Самат Шакирны балаларга 1 яшь тулганчыга кадәр сабыр итәргә күндерде. Һәм бу турыда бер кайда да сүз кузгатмаска килештеләр. Әйе, 1 елдан охшашлыклар яки айрымлыклар аныграк күренер. Шул вакытта бу мәсьәләне хатыннары белән бергәләшеп хәл итәргә булыр дип кул бирештеләр. Самат биразга тынычланып, елның иң җаваплы вакытларының берсе булган язгы чәчүгә кереште. Ал-ял белмәде. Иртүк китте, соң кайтты. Җитмәсә, райком вәкиле дә бик вакчыл кеше булып чыкты. Бөтен нәрсәгә тыгылып йөрде. Бала туу белән өйдә тәртип үзгәрде. Саймә һич нәрсәгә өлгерә алмый башлады. Бала һәм өй мәшәкате белән иренә ихтибар кимеде. Тәмле итеп ашарга пешерүләр сирәгәйде. "Сөт белән ипигенә ашап кит инде. Я булмаса, үзең йомырка тәбәсе куыр. Күрәсең, өлгерә алмыйм" дигән сүзләр еш кабатланды. Үзе чүпрәкләр юу, кайнату, үтүкләү, гомумән балага зарарлы микробларга каршы көрәшү белән көннәр буе кайнашты. Сөтем җитеп бетми бугай дип, бала өчен иртән төрледән төрле ризыклар әзерләде. Баласы ас ашыдыр кебек тыелып, үзәге үзгәләнде. Бала йоклаганда, ул сәгатьләр буе аның караваты янында сакчы кебек утыра торганга әйләнде. Төннәрен йокларга үз янына салды. Самат диванга төшәргә мәҗбүр булды. Бу хәлләр Саматка ышамаса да түзде. Берничә мәртәбә кызына үпкәләгән булып. "Әниеңне миннән бөтенләй тартып алдың бит, балакаем. Төннәрен генә булса да миңа калдыр инде әниеңне. Синең әнә нинди матур караватың бар. Мин аны сиңа дип алып кайткан идем. Нигә инде шунда гына йокламаска, дип әйткәләп тә карады. "Кызым, сиңа әйтәм, киленем, син тыңла" дигән сүзең булдымы инде бу, Саматкаем? Ярар, түз инде бәгърем, һаман алай булмас. Караватында ялгыз калдырга куркам шул. Я йыгылып төшәр, я мендәренә капланып тынып бетәр. Үз янымда йокласа, аңа да миңа да тынычрак. Зинһар мине аңларга тырыш" дип, ирен йомшак кына көйләп, һәр нәрсәне үзенчә хәл итәргә күнегеп китте Саймә. Җәй узды. Гүзәл күзгә күренеп үсте.
Алгы тешләре чыга башлады. Һөнәрләре артканнан арта барды. Өйне тутырып, тупырдап торган балага әйләнде. Үз иркенә куйсаң, бик тиз үрмәләп китә. Чыркылдап көлә, тәпи басарга маташа. Аның һәр яңа хәрәкәте ата-анага шиксез куанычлар китерә. Әнисе аны матур итеп киендерә. Кибеттән алырга әллә ни матур балалар киемнәре булмаганлыктан үзе тегә, чигә, бәйли. Әтисе дә кая гына бармасын, матур-матур уенчыклар, бала өчен кирәк яракларны ташып кына тора. Кичләрен алар ишәүләп, шаярышалар, көлешәләр. Бала белән бергә үзләренең үрмәләп китүләре гадәти хәлгә әйләнде. Читтән караганда, бу гаиләдә бәхет һәм татулык кына тантана итә дип уйларлык иде. Әмма борчулы уйларны эчкә ныграк яшерергә тырышкан сайын, алар үзләрен көчлерәк сиздерде. Һәм Саматның күңелендә теге баланы тагын бер генә мәртәбә булса да күрәсе килү теләге үскәннән үсте. Хәзер нинди икән? Үзгәрдеме? Үстеме? Бераз көрәйдеме икән? Гүзәл бик үзгәрде бит. Ничек күрергә? Берничә мәртәбә сәбәпсез нисез генә Шакирлар яныннан да үткәләде. Бәлки, олырак балалары сабыйны урамга алып чыгарлар. Әллә гел шул хакта уйлануларданмы, Самат бер көнне гаҗәп төш күрде. Нәкъ бишектә вакытта күргән теге бала, Ания, аңа таба кулларын сузып, «Әти, син минем әти, алып кит мине, мин сине яратам» дип әйтә имеш. Бу төш аңа шул кадәр нык тәэсир итте. Әле таң белер-беленмәс кенә булса да, кабат йоклап китә алмады. Нәрсә соң бу? Худайның җибәргән хәбәреме? Бит Самат Гүзәлне чын-чынлап ярата башлаган иде инде. Үзе белән Саимәсенә охшаш яклар да тапкалы иде. Теге бала ничек икән хәзер? Самат Анияне тагын бер барып карарга кирәк дигән уйны күңеленә беркетте. Ания 10 айдан тәпи йөреп китте. 1 яшендә теле ачылды. Сакаулыгы да булмады. Зәйтүнәләрнең башка балалары 3 яшьләре тулмыйча сөйләшмәделәр. Сакаулыклары озакка сузыла иде. Әнә, Әхмәтнең 5 яше тулды. Р, Ч авазларын һаман әйтә алмый. Фәнияне гомумән аңламассың. Менә сиңа тагын бер аермалык. Аермалыкның да нинди? Юк. Иртәгә үк Саимәнең кызын барып күрергә кирәк әле дигән уйлар белән Зәйтүнә Аниясен үз янына алып сөйләштерә башлады. Субханалла, балакаем. Һәр сүзне бигрәк ачык, дөрес әйтәсең бит. Күзләр генә тия күрмәсен дип кысып кочаклап алды. Шакирга да бик кызык тоелды бу сөйләшү. Соклану хисләрен ул да яшерә алмады. Моны сизеп Зәйтүнә, Шакир, «Я, син дә бер кочаклап иркәлә инде шушы гынахсыз сабыйны» диде. Киләле үземә акыллым дип әйтә башлавы булды Шакирның. Әхмәте, «Юк, юк, әти мине ялата дип йөгереп килеп, әтисенә сарылды. Аның артыннан Фәниясе кочакка ташланды. Кая инде ул алардан ычкыну? Аниянең иң кызыккан әйберсе абыйларының рәсемле китаплары. Быел гына укырга кергән абыйсының әлифбасы аңа айрата ошый. Әлифбаның матур рәсемнәре кызыктырамы, башка сәбәптәнме? Бу китапка тынгылык күрсәтми Ания. Ул аны шыпырт кына ала да, мич артына кереп, сәгатьләр буе актара. Кайбер рәсемнәрен хәтта ялап карый. Әни, Анияң тагын минем китапны алган. Җырта бит ул аны дип, абыйсы әнисенә зарлана. Кай вакыт суккалап алырга да күп сорап тормый. Шакир Аниянең китаплар актарга һәвәслеген күреп, «Кара әле, әнисе, безнең бу кыз профессор булмакчы ахры. Туу белән китапларга тотынды» диде. Зиһене дә әйбәт. Бер күргән рәсемнең исемен һич онытмый. Әллә соң Ходай Тәгалә специальны безгә бу кызны алыштырып бирде микән? Юкны сөйләп утырма әле, әтисе. Нигә? Безнең гаиләдән ат караучы белән сыер саучы гына чыгарга димәгәндер бит инде. Балаларыбызның ничек укыганнарын үзең дә беләсең. Уенчыклары да эт баласы белән сарык бәбкәй булды. Шулай, әнисе. Бу балада бер хикмәт бар.
башкаларына аз гына да тартым түгел. Соңгы вакытларда Шакир Анияне якын итә башлаган иде. Өйдә кеше юк чакларда кулына алып үчтек иттергән чаклары да булды. Әгәр Ания үзенең йомшак куллары белән Шакирның битләренә кагылса яки мыегыннан тарткаласа бик кәефләнә. Зәйтүнә бала белән атаның якынаюына сөенсә дә, балалар алышынган дигән шик күңлендә үскәннән үсә барды. Һәм ул Саимәләргә барып, аларның гүзәлен күреп кайтырга кирәк дигән карарга килде. Һәм бер көнне 40 эшен 40 якка ташлап, Анияне җитәкләде дә Саимәләргә китте. Ике ара шактый ерак. Теләмәсәң дә уйланырсың. Юл буе күз алдыннан ни генә уздырмады. Бала табу йорты. Ул көнге ыгы-зыгы. Ике сабый бер юлы дөньяга килде бит. Табиблар әле бер өстәлгә, әле икенчегә йөгерештеләр. Балаларны да бер үк санитарка икесен ике кулына тотып торды булса кирәк. Шакирның беренче күрүгә үк бала безнеке түгел диюләре, истә оста югында Саматның үзләренә килеп, баланы күрсәтүне сорауы. Туктале, баланы күргәч, ул да сәерләнеп китте түгелмисең? Әйе, бик текәлеп карады ул аңа. Әллә никадәр вакыт күзен ала алмыйча торды. Эй, Ходаем, миңа бит бүлнистә чакта ук күршемдә генә яткан баланы рәхәтләнеп карарга булган ләбаса. Шакир әйтмешли, бигрәкләр дә гамсыз, ваемсыз булганмын шул. Йокла да йокла инде, сыер. Элек шундый түгелем бит. Әллә бик еш бала табу мине шундый иттеме? Аннан соң кемнең башына килсен, бары 2 бөртек баланы бутап ятарлар дип. Әгәр дә балаларның алышынулары хак булса. Ике ара шактыйрак булса да, яшь ярымлык Ания әнисе белән янәшә бик кәефләнеп, терек-терек тәпиләде. Әни мине күтәр димәде. Юлларында бер кечкенә көчекне очраттылар. Аниянең аның белән бик уйныйсы килгән иде. Әмма әнисе риза булмады. Ашыкты. Әни, бәби эт кая бара? Әнисе кайда? Ашыйсы килмәгәнме? Әйдә өйгә алып кайтыйк аны. Тик әнисе аның сүзләрен ишетмәде кебек. Ишекне Саимә ачты. Көтелмәгән бу очрашудан йөзенә чыккан гаҗәпләнү һәм бераз куркып китү чалымнарын теләсә дә яшерә алмады ул. Бөтен игътибары Аниядә булды. Зәйтүнәне Саимәдәге үзгәрешләр аптыратты. Нәрсә булган бу яшь хатынга? Ябыккан, җинаксызланган, өстендә иске халат, халат эченнән бөгәрләнеп беткән, халатыннан озын, йоклагандагына кия торган эчке күлмәге идән себерә. Абау җаным, әллә авырыйсың инде? Ябыгып-сулыгып киткәнсең дип әйтимме? Икенчесенә уздыңмы әллә? Үзем дә шаккатам. Авырткан җирем дә юк. Нигәдер йокымның рәте китте. Бала мәшәкате белән үземне һич карый алмыйм. Гүзәл бераз җылый башласа, үләр дип куркам. Аңа ияреп үзем җылый башлыйм. Кышын бераз салкын тидердек. Ничек курыкканнарымны үзем генә белдем. Ашаудан, йокыдан яздым. Самат күбрәк минем өчен борчыла. Казанга барып, зуррак врачка күренергә кирәк ди. Аңа да игътибарым җитми. Җылаганга карап бала үләмени җүләр. Үсәләр алар, тәгәрәпләр үсәләр. Күбрәк иреңне кара. Беренче баладан ук изелеп төшкән хатыннарны ирләре бердә ышатмый диде Зәйтүнә. Ирең өчен якты йөзең, алдыннан кайнар ашың üzелмәсен. Авыртуларыңны, арганнарыңны онытып, аның янында ялт итеп йөр. Төрле сылтау тапкан булып, теләгенә каршы килә күрмә тагын. Булайда эше бик авыр, районга да гөл йөреп тора. Ул тирәләрдә шибәр мут хатыннар буа-буарлык. Саматың бик матур, килмәгән җире юк. Зәйтүнә күбрәк сөйләнеп ташлавын сизеп кинәт туктап калды. Саимәгә акыл өйрәтәсе юк ләбаса, укымышлы хатын. Аннары начальник хатыннары һавалырак булучан, акыл өйрәткәнне яратмау мөмкин. Син ачуланма инде җаным. Ирләрнең хылкын белеп бетермәле түгел. Менә минем Шакирым да чыгымчылап алды. Шуңа гына әйтүем. Нишләп ачуланыйм? Рәхмәттән башка сүзем юк. Гүзәл кайдасың?
Безнең аны күрәсебез килгән. Йоклый әле ул. Ул торганчы мин шәй әзерлим. Ания, менә бу уенчыклар белән уйный тор син яме, дип, Саимә кухняга чыгып китте. Зәйтүнәне Гүзәлне йоклаган җирендә булса да бик күрәсе килгән иде. Тик әнисеннән башка йокы бүлмәсенә керү ярамас дип тыелып калды. Тиздән бала тавышы ишетелде. Зәйтүнәгә таныш кебек иде ул. Әйтерсең лә Фәния йокыдан уянып килә. Утырган урыныннан сикереп торганын да сизми калды. Тыны кысылып катып калды. Ул арада Саимә кухнядан атылып дигәндәй чыкты да, хәзер, мин аны киендереп монда алып чыгам дип, кызы янына ашыкты. Озак, бик озак кебек тыелды аларны көтеп алу. Ниһаят, менә алар. Зәйтүнә, Субханалла, Субханалла диюдән башка сүзләр таба алмады. Гүзәл, шәһәрчә кыска алсу ефәк күлмәктән. Шәшендә күлмәге төсендәге зур бантик, аягында аппак ыек баш белән кызыл төстәге сандалик, кыйып куйган тере курчак. Ходай бирсә дә бирер икән матурлыкны. Дөрес, Зәйтүнәнең үз кызлары да бик матурлар. Әмма бу кыз, туктале. Әгәр дә Фәниясен нәкъ шулай киендереп, Гүзәл белән рәттән бастырып куйсаң, охшашлык. Зәйтүнә әллә нишләп китте. Йөрәге чәнчеп алды. Эчтән ниндидер кайнар һава бөркелеп чыкты. Ике бите ут кебек кыза башлады. Шул вакытта күзе Аниягә төште. Ул бер курчакны күкрәгенә кысып, читтәрәк басып тора. Һә күзләре Гүзәлдә. Үзе яратуын белдереп, сабыйларча елмая. Менә хәзер ул аны кочаклап та алыр кебек. Зәйтүнә бер Аниягә, бер Гүзәлгә карады. Юк, Ания да ямсыз бала түгел. Бик тә сөйкемле, куе зәңгәр күзләре, ә безнекеләрнең һәммәсенең ачык зәңгәр. Дулкынланып торган кыңгырт чәчләре, мәхәббәтле бала. Тик Гүзәл белән чагыштырганда ябык, гәүдәгә дә шактый кечкенә. Зәйтүнәнең уйларын бүлеп Саимә: "Кызым, Гүзәл, безгә кунакка менә нинди матур кыз килгән. Бергәләп уйнагыз. Уенчыкларыңны, курчакларыңны күрсәт әле үзенә", дип, Анияне җитәкләп, уенчыклар янына алып килде. Һә Гүзәле усал итеп карады да, Ания кулындагы курчакны тартып алды. Башка уенчыкларында тиз-тиз генә читкәрәк күчерә башлады. Мондый тупаслык Аниягә ошамады. Ул йөгереп килеп, әнисенең уң беләгенә ябышты. Тегеләргә кырын күзе белән генә карап, үпкәләгәнен сиздерде. "Гүзәл, матурым, бу ниткән хәл? Нигә бәбигә уенчыкларыңны бирмисең? Кәкәй кызлар гына шулай итә, ә син бит тәти кыз." "Мин бәби түгел", диде кинәт кенә Ания. "Гүзәл тәти түгел, кәкәй." Моны ишетеп Саимә өнсез калды. Гаҗәпләнүен һәм соклануын яшерә алмыйча: "Абау җаным, ул шулай сөйләшәмени? Безнекенең әле исендә дә юк. Кая килә акыллым, бер яратыйм әле үзеңне", дип, Саимә якын килә башлауга, Ания арты белән үк борылып, Зәйтүнәгә чытырдап ябышты. "Саимә, минем ни өчен килүемне чамалыйсыңдыр", диде Зәйтүнә. "Үзең беләсең, авылда күптән безнең балалар хакында гайбәт йөри. Шул хакта без ике ана иркенләп сөйләшикче." Өйдә авыр тынлык урнашты. Саимәнең тез буыннары йомшарды. Аның хәлен сизеп, Зәйтүнә сүз дилбегәсен үз кулына алды. "Гүзәлне күрүгә мин әллә нишләп киттем. Безнең Фәниягә бик охшаган ул. Гүзәл әле сөйләшергә уйламый да дисең. Безнекеләрнең дә ник берсе 3 яшькә кадәр сөйләшсен. Ә Аниянең яше тулуга ук теле ачылды. Ул бөтенләй башка бала. Хәтта алар уйнаганда да аерылып торалар. Безнекеләр барысы бергә мәш килеп уйнарга ярата. Ә бу бала чит ыядан ялгышып кергән бәбкә шикелле япа-ялгызы уйный. Тегеләрнең моңа исләре дә китми. Ания минем тирәдә күбрәк булганга көнләшәләр микән дип тә уйлап куям. Чыннан да шаккатырлык бит бу. Әллә мин әйтәм, балаларның алмашынулары дөрес микән?" "Зәйтүнә апа җаным, син нәрсә сөйлисең? Бу бит мөмкин түгел. Мин аны үз балам түгел дип күз алдыма да китерә алмыйм. Үлсәм үләм, әмма аннан аерылыр хәлем юк.
Аны бит Самат та үлеп ярата дип, Саимә тәмам түземлеге бетеп елап ук җибәрде. Нәкъ Фәния төсле үк итеп, Гүзәлнең елавы да кушылгач, Зәйтүнә бөтенләй каушап калды. Гүзәлне ихтыярсыз кочаклап алды һәм аркасыннан сөя-сөя юата башлады. Гаҗәп, сабый читкә тартылмады. Елавыннан туктап, Зәйтүнәнең муен мәрҗәнен тотып карый башлады. Саимә җаным, сүзләремә рәнҗемәче, диде Зәйтүнә. Без бәби тапканда бу талчыклар булды бит. Врачлар әле синең, әле минем янга чабышты. Хәлең авыр булгач, буларны бәлки хәтерләмисеңдер. Әнә шул ыгы-зыгыда балаларны бутадылар микән әллә? Булмас. Гүзәлемне беренче тапкыр имезергә китерүгә үк яраттым. Ул да миннән ятсынмады. Ике ана озак сөйләште. Саимә бер утка керде, бер суга төште. Аның күңеленә дә шым йөгерде. Ул Гүзәлнең курчаклары белән уйнап йөргән Аниягә карап алды. Аниянең күзе, чәчләре Саматныкы кебек. Ләкин барбер җаны Анияне кабул итәргә теләмәде. Югыйсә Зәйтүнә Анияне бик зиһенле, китаплар белән уйнарга ярата дип тора. Ә Гүзәлдә әле андый сыйфатлар күренми. Зәйтүнә Саимәнең уйларын сизгәндәй: "Без дә Анияне бик яратабыз. Хәтта Шакир да хәзер аның өчен үлеп тора", дип янә сүз башлады. Тик үзең беләсең, һәр кемгә үз каны кадерле. Алар тәгаен генә бер карарга килә алмыйча аерылыштылар. Затканда Саимә Аниягә бик күп рәсемле китаплар бирде. Ания рәсемле китапларны күреп, шатлыгыннан нишләргә белмичә кулларын чәбәкләп алды. Саимәнең күзләренә яратып карады. "Рәхмәт, апай", диде. Сабыйның нурлы күз карашы һәм аның рәхмәт сүзләре Саимәне тетрәндереп җибәрде. Кунакларны заткач, ул тәгәри елады. Әнисенә Гүзәл дә кушылды. Әмма Саимә кызын башка вакыттагыча юатырга тырышмады. Бу вакытта аның үзен юатучы кирәгрәк иде. Саматның күңелендә шым үскәннән үсә барды. Юк, бу шым баласы өчен борчылудан гына түгел бугай. Үзе дә аңламый. Моның кадәр ичке тынгысызлыкны бер кайчан кичергәне юк иде аның. Пошынуы тикмәгә булмаган икән. Көндезге ашка өенә кайтып җитүгә, артыннан ук каты йөгрүдән әлсерәгән бер малай килеп: "Самат абый, сезне хәзер үк районга чакырдылар. Телефоннан бик тиз райкомга килеп җитсен", дигәннәр, диде. Самат кызуланып өстен алыштырды. Бүлгән ашында ашап тормады, ашыгып чыгып китте. Райкомның икенче секретары чакырткан икән. "Син быел беренче суккан ашлыкны халыкка өләшкәнсең дигән хәбәр алдык. Дөресме? Күп мешәрдән бүлдегез", дип турыдан башлады секретарь. "Дөрес, бары 100 граммнан. Идарә белән килешеп эшләдек. Халыкның ашарына бетте. Ач халыкны эшләтеп булмый бит." "Бик акыллы булып киттең, ә? Тагын бер сорау. Колхоз милкен урлаучыларны яшереп каласың диләр. Монысы да дөресме?" "Гафу итегез. Сорауыгызны аңлап җиткермәдем." "Аңлашылмый, имеш. Бер колхозчыгызның арба белән борчак саламы урлап кайтканын үзең үк күргәнсең бит. Бернинди чара күрмәгәнсең. Эшне прокурорга тапшырмагансың. Нәрсә бу? Урлашуга юл куеп, колхозны таратырга маташумы?" "Безнең колхоз кысылган йодрык кебек", диде Самат. "Аны алай гына таркатып булмый. Салам урлаучыга килгәндә, әйе, булды андый хәл. Ләкин ул кеше үзенең җәзасын алды. Без халыкка хезмәт көне исәбеннән борчак саламы өләштек. Теге бәндә үз өлешеннән кулак какты. Урлашмаса, 2 мәртәбә күбрәк ала иде. Бу аның өчен гомерлек сабак булды." "Димәк, сам хозяин, сам хуҗа, сам прокурор, сам судья булдың инде. Вазифаларың күпкәрәк киткән түгелме?" "Алай дип уйламыйм. Без колхоз уставына таянып эш иттек. Сугыш вакытында бер кисә борчак эчендә төрмәләрне колхозчылар белән тутыруыбыз да бик җиткән." "Җитте, акыл сатмамында. Бу баш-баштаклыкларың өчен сине бүген үк кулга алырга мөмкин. Киләсе атнага бюро ничек хәл итәр, шуннан соң карарбыз."
Саматның бугазына ниндидер каты түйір килеп утырды. Тыны кысылды. Кисәк кенә ике шигәсенең сулкылдап кысуыннан башы кайнар кыршау ичендә калган күк булды. Йөзе агарды. Саматның бу хәлен сизеп, икенче секретарь ниндидер тантана белән: "Тоты, үзеңә дә барып җитте ахыры. Безнең илдә синең шикелле акыллы башларның урны кайда икәнлеге һәркемгә билгеле. Китәргә мөмкин. Бюрога кадәр эшләп тор", дип сүзен тәмамлады. Самат туры өенә кайтты. Ишектән килеп керүгә, кочагына омтылырга торган гүзәле дә күңелен күтәрә алмады. Әтисе, нигә чакыртканнар? Юнлегә түгел ахыры, бөтенләй төсен качкан. Көне буе бер тагам ризыксыз йөрдеңме? Әйдә ашап ал, кайнар чәй эчеп җибәр, аннары сөйләрсең. Чәй белән генә тынычланып булмас бүген. Син миңа мәен дә бир әле. Самат каршына куелган рюмканы читкәрәк итеп, стакан сорап алды. Гомер кыланмаганны, аракыны стаканга тутырып салды да эчеп куйды. Теләр-теләмәс кенә ашын капкалады. Саймә, урын салып бир әле. Бәлки йоклап китә алырмын. Ә син зинһар борчылма. Иртәгә барын да сөйләрмен. Әйләнде, тулганды, әмма йоклап китә алмады Самат. Кулга алып төрмәгә утыртсалар, Саймә ничек яшәр? Бала дип эшеннән дә бизеп бара. Әни ничек күтәрер бу хәсрәтне дигән борчулы уйлар аракыдан көчлерәк иде күрәсең. Уйлар. Күз алдына кайгылы йөзле әнисе килеп басты. Бала сөенеше, колхоз мәшәкатьләре белән үзенең иң кадерле кешесен бөтенләй уныткан ич. Үпкәли торгандыр. Рәнҗи генә күрмәсен инде. Агроном вакытларын исенә төшерде. Җирне, җир эшләрен яратты ул. Шуңа күрә бу эшкә бөтен көчен биреп эшләде. Ә җир ул сизгер анадай. Үзен яраткан кешене өлешсез калдырмый. Самат агроном булып эшләгән елларда колхоз шактый күтәрелде. Эх, нигә генә рәислек дилбегәсен кулына алырга ризалык бирде икән. Агроном чакта иңнәрдә моның кадәр җаваплылык юк иде. Самат уйларына бирелеп озак ятты. Таң алдыннан гына йоклап китә алды. Гаҗәп, шул кыска гына вакытта төшендә әнисен күрде. Имеш, ул ниндидер дуга укып, аның битләреннән сыпыра. Куллары шундый йомшак, үзе туктаусыз сөйләнә. Улым, нишләп битең тулы бетчә? Әгәр егет чагың булса, дәрт бетчәсе дип әйтер идем. Син бит инде өйләнгән кеше. Бик озак көтеп алган балагыз бар. Нигә булай битең бозылды? Ниләр булды сиңа, балакаем? Әнисенең битенә кагылуыннан Самат уянып китте. Күзләрен ачса, әнисе урынында битеннән сыйпап торган Саймәне күрде. Эшкә соңга калам мәллә дип сикереп торды. Әйе, бюродан исән мин калсам, тиз генә әнине алып килергә уйлыйм. Син каршы килмәссең бит, Саймә. Бераз тәрбияләп җибәрербез. Әнинең хәер фатихасын аласым килә. Нишләп каршы килим? Бик әйбәт булыр. Самат чәй янында райкомда булган хәлләрне хатынына сөйләп бирде. Кемдер авылдагы бөтен хәлне райкомга җиткереп тора бугай. Безгә бик сак булырга кирәк дип, көндәгедән бераз соңрак калып эшенә китте. Юнлы хәбәр җәяүләп, әюнсезе очып килә дигәндәй, Саматның язмышын шушы көннәрдә бюро хәл итәчәк дигән хәбәр бөтен авылга таралды. Халык пошаманга калды. Бригадирлар егетне харап итәргә җыеналар бугай, әллә бюрога кадәр колхоз исеменнән вәкилләр җибәреп, сөйләшеп карарга микән дип киңәшеп алдылар. Бу көннәрдә авыл халкы рәисне яклау ниятендә иде. Әлеге хәлләр Шакирлар өендә шитләтеп үтмәде. Иртәгә бюро дигән көнне Шакир өйгә борчылып кайтты. Зәйтүнә, тыңлалы. Бүген әбиттән соң атларны карарга дигән булып, теге райком полномочия кәнүшнигә керде. Миннән сораша башлады бу. Сүзе атлар турында түгел, ә Самат турында. Бүлнистә синең хатының белән председатель хатыны бергә бәбиләгән икән, алар сезнең кызны алган ди, ә сез үз балагызны сорагач, председатель сезне куып чыгарган ди. Булдымы шундый хәл ди? Ярыла, тел төбенә вакытында төшенеп өлгердем. Керә-керешкә ошамаган ие. Допрос аламыни? Әйе, авылда шундыйрак сүз булды булуын дим. Тик монда Саматларның гаебе юк. Салган баштан үзем чыгарган сүз бу дим.
Сүз аузыңнан бір ышқынса, 100 түрліге әйләнә дидім. Иренең бу гамәлен Зәйтүнә хуплады. Бала мәсьәләсенә райкомның тыгылуына юл куярга, шуның белән бу эшне котлауландырырга ярамый. Бездә һәр вакыт шулай бит. Берәр гаебеңне топсалар, сине бар яктан каралтырга тотыналар. Ничек йоклауыңа кадәр тикшерәләр. Авыл халкының бу атнада айрата тырышып, көнне төнгә бәйләп эшләве, икмәк тапшыру буенча районда беренче урында бару Саматның күңелендә якты өмет тудырды. Менә бит, минем бәяләп бетергесез яклаучыларым бар икән ич дип сөенде ул. Әмма бюроның барышы аның бу өметләрен шелпәрәмә китерде. Беренче булып икенче секретарь сөйләде. Ниләр генә сөйләмәде. Нинди генә җинаятләрдә гаепләмәде ул Саматны. Иптәшләр, Алга колхозы рәисе Самат Закировның җинаятләре турында сигналлар ешайды. Тикшерү һәм Закировның үзе белән сөйләшү вакытында фактлар расланды. Язгы чәчүнең дәүләт планы үтәлмәде. Урып җыю башлангач, беренче суккан ашлыкны дәүләткә тапшырасы урында колхозчыларга өләшкән. Илдә, понимаешь, сугыштан соңгы торгызу эшләре, зур төзелешләр бара. Дәүләткә икмәк җитми. Партияның төп бурычы эшче халкын икмәк белән тәэмин итү. Закиров нишли? Партия линиясын аңлы рәвештә, хәтта мин аны җинаятьчел рәвештә дип әйтер идем. Боза. Нәрсә? Колхозчы дәүләт кешесе түгелмени дип каршы төште Самат. Кайчанга кадәр ул чигән аты хәлендә калырга тиеш? Бюро утырышын алып баручы беренче секретарь өстәлгә сугып: "Син нәрсә, Закиров, монда базар ясыйсың? Әйтәсе сүзеңне үзеңә чират җиткәч әйтерсең" дип кычкырып җибәрде. Самат имәнеп китте. Беренче моңа кадәр аңа мәрхәмәтле карый иде бит. Хәтта күп кенә эшләрен хуплый иде. Бүген йөзе үтә ачулы. Беренченең кычкырып куюы икенчене канатландырып җибәрде. Зөфәр Хакимович, беседа вакытында да үзен яман тупас тотты ул. Гаебен танымаска маташты. Иртәрәк мактап җибәрдек без аны. Масаюның чиге чамасы юк. Шуңа күрә хәзер үзенә әллә ниләр позволяет. Колхоз милкен урлашуларны да яшереп бара, димәк, караклыкка юл куя. Между прочим, безнең арада, то есть партия сафларында, мондыйлар булырга тиеш түгел. Минем тәкъдимем партиядан чыгарырга, эшеннән алырга һәм судка бирергә. Самат нәрсә юраса да, монысын ук көтмәгән иде. Бөтен тәне кызыша башлады. Маңгайыннан тир бәреп чыкты. Икенче сүзне бюро әгъзасы прокурор алды. Чыннан да, предколхозлар арасында закон бозучыларга юл куючылар күренә башлады. Күбрәк үз белдекләре белән эшләргә яраталар. Бу өлкәдә райком йомшаклык күрсәтми микән дим. Бүген Закиров тиешле җәзасын алырга тиеш. Башкаларга сабак булыр. Мин әйтелгән тәкъдимгә кушылам. Бу минутларда Саматның эчке кичерешләрен берәү дә сизмәде. Аның сикереп торып, парт билетын өстәлгә ыргытып, мәгез, авыл кешесенә кол итеп караучы. Рәисләрнең аз гына булса да үзе теләгәнчәрәк эшләргә хокукларын кысучы партия кемгә кирәк? Аңа бит мин бөтен күңелем белән ышанган идем. Бар көчемне биреп, ал-ялны белмичә эшләдем. Шуның өчен миңа төрмә ишеген ачарга тырасызмы? Мин үзем үк теләмим бу партиядә калырга дип, ишекне каты ябып чыгып китәсе килде. Хәтта талпынып ук куйды. Нәкъ шул мәлдә беренченең җылы карашын тойды. Саматның ни эшләргә җыенганын сизеп, җүләрләнмә, кызма, сабыр һәм тагын бер кат сабыр ит диәйде кебек бу караш. Бюроның 3нче әгъзасы, район газетасы мөхәррире күп сөйләп тормады. Алда әйтелгән фикерләргә кушылуын гына әйтте. Моңарча ничектер түзеп утырган күрше колхоз рәисе Хәлим Гарипов сүз сорады. Күкрәге тулы орден медальләр иде аның. Мин партияга Сталинград өчен сугышкан чакта кирдем. Үлә калсам, коммунист булып үлүне дәрәҗәгә санадым. Сугышта бер аягымны калдырып кайттым. Әйе, без сугышта илебез алга барсын, халкыбыз хәерчелектән чыксын өчен кан кыйдык. Сугыш бетте. Фашизмны җиңдек. Шундый дошманны җиңгән халыкның туйганчы ашарга хакы юкмы?
Әгәр дә без, коммунистлар, Самат шикелле егетләрне бер селтәнүдә төрмәгә тыга башласак, белмим кая барып чыгарыбыз икән. Мин аның ничек эшләвен күреп торам. Кайбер мәсьәләләрне үзенчәрәк шиша икән, бу нинди җинаять булсын. Ул төпле белемле чын агроном. Безгә аны кыйнарга түгел, киресенчә ярдәм итәргә кирәк. Ә кайбер хаталары өчен шелтә бирү җитеп ашкан. Саматның иелгән башы күтәрелә төште. Сүзне райкомның 3нче секретаре алды. Ул 30-35 яшьләр чамасында чәчләрен җинак кына итеп артка игән, өстендә зифа гәүдәсенә сыланып торган кара костюм юбка, костюм эченнән якасы бераз гына ачылган җитте ак кофтасы күренеп тора. Шибәр, каһәре, килмәгән җире юк. Әйтәсе сүзе дә ягымлы булса дип уйлады Самат. Иптәшләр, мин Хәлим ага ягында. Райком бюросы җәза бирү урыны гына түгел. Партияның төп бурычы дөрес тәрбия бирү. Айрата Закиров шикелле яшь җитәкчеләр белән тәрбия эшләре даими алып барылырга тиеш. Өлкә комитеты оештыра торган җитәкчеләрнең белемен күтәрү курсларына җибәрергә кирәк аны. Эшли башлауына 5 елда юк бит әле. Җибәргән хаталары яшьлеге, тәҗрибәсезлеге нәтиҗәсе. Шуңа күрә бүген шелтә белән шикләник. Бу минутларда икенченең башына кара ничек яклый. Араларында гыйшык-мыйшык юк микән? Булар артыннан күзәтергә кирәк, пожалуй, дигән фикер килде. Беренче секретарь. Бер бюро әгъзабыз, рай башкарма рәисе, Казанда киңәшмәдә. Хәзергә аның фикерен белә алмыйбыз. Әмма ул Закировның киләчәгенә зур өметләр баглый. Хәзер исә Закировның үзен тыңлап карыйк. Минемчә, ул үзенең хаталарын аңлагандыр, диде. Әйе, бик күп нәрсәне аңладым, диде Самат. Моннан соң башкачарак эшләрмен. Ул бу сүзләрне шундый итеп әйтте ки, аңлаган кешегә аның сүзләре партиягә һәм мондагы халык мәнфәгатенә төкереп караучыларга суд карары булып яңгырады. Соңгы сүзне беренче әйтте. Бу юлыга эшендәге хаталары өчен Закировка каты шелтә бирү җитәр дип уйлыйм. Киләчәктә төрле экспериментлар ясарга теләсә, элгәре безнең белән киңәшер. 2 тәкъдимне дә тавышка куйдылар. 4-2 исәбе белән беренче тәкъдиме үтте. Бюродан соң Саматка беренче үз янында калырга кушты. Ну, герой, ни хәл? Ниләр уйлап утырдың? Әгәр сезне обкомга алсалар, сезнең урынга икенче секретарьны калдырсалар, бу эштә калып булмас дип утырдым. Ул беренче булырга тырыша диләр. Каян алып әйтәсең моны? Хәлим абый каяндыр ишеткән, ул да борчыла. Зөфәр Хакимович, мөмкин булса, яшерми генә әйтегез әле. Дөресме бу хәбәр? Обкомга кем итеп алалар? Белмим әле, Самат. Обкомгамы, әллә ераккаракмы? Хәзергә билгесез. Ә син саграк кылан, әтәчләнмә. Кеше буларак синең бу гамәлләреңне яклыйм мин. Әйе, ач халыкны ашатмыйча эшләтеп булмый. Әмма райком секретары буларак сине җәзасыз калдырга хакым юк иде. Үзең беләсең, бу сөйләшү 2 арада гына калырга тиеш. Синең белән эш майтарырга була. Авыл хуҗалыгын аякка бастырырга нәкъ менә синең шикелле уйлый торган җитәкчеләр кирәк. Ярый, сау бул, үзеңне югалтма. Бюродан Самат каршылыклы уйлар белән кайтты. Үзен хаклы санады. Халыкның тамагын туйдыру кирәк. Әмма зур гына җитәкчеләрнең моны җинаяткә санавы бик гаҗәп. Беренче белән икәүдән икәү сөйләшүе генә аны бераз тынычландырды. Һәйбәт кешеләр дә бар бит әле дөньяда дигән уй ярсуын басарга ярдәм итте. Ут йотып үзен көтеп утырган Саимәсен күз алдына китереп, Самат туры өенә ашыкты. Капкадан керүгә, ачык тәрәзәдән ишетелгән моңлы бер җыр күңлен айкап алды. Хәтта туктап калды. Яңа җыр. Саимәнең күңленнән ургылып чыккан моң үзәкләрне үсеп яңгырый. Агыйделкәйләрнең суы салкын, рамай. Икәү бергә ничек йөзәрбез? Икәү бергә ничек тә йөзәрбез, рамай?
Айрылышсак, ничек түзәрбез? Самат тәрәзә каршына килеп, «Нигә шул кадәр моңая икән минем сайрар кышым» дип әйтүгә, Саимә ире каршысына атылып чыкты да, аның кочагына ташланды. «Ни хәлең бар, әтисе? Бюро ничек үтте?» «Начар ук түгел. Каты шелтә чәпәделәр. Зөфәр Хакимович урынында икенче секретарь кебек кеше булса, башны ашыйлар ие». «Ай-ай, әшәке кеше икән ул» дип, Самат бюрода булган хәлләрне кыскача гына хатынына сөйләп бирде. «Аллага шөкер. Ахыры хәерле булсын инде. Гүзәл бүген бик көйсезләнде. Әллә минем борчылуым сөт аркылы аңа да күчтеме? Йылый-йылый үксеп бетте. Һич кенә дә юата алмадым. Көчкә йоклап китте. Бәлки аны имчәктән айырырга вакыттыр. Үзең дә бетерештең. Тамагына ашамаса бер хәл. Һәйбәт ашый бит ул. Бигрәк тәмен белеп имә бит. 2 яшькә кадәр имсен инде. Имидән айрылу баланың беренче хәсрәте диләр. Зәйтүнә апайларныкы үзе ташлаган икән. Яше тулганчы ук. Каян белдең? Бер көнне Зәйтүнә апа безгә килгән ие, үзе сөйләде. Үзе генәме? Ания дә бар ие. Самат кызыксынуын яшерә алмады. Я ничек? Җентекләбрәк карадыңмы кызына? Безнең берәребезгә охшаш чалымнарын күрмәдеңме? Гүзәлне күргәч, Зәйтүнә апа нәрсә диде? Чыннан да Самат хатынының ул баланы күрүен бик тили иде. Безнең кыз белән чагыштырганда, Ания буйга күпкә кечкенә һәм ябык. Бик аз ашый икән. Безнең Гүзәлнең матурлыгын беркем белән дә чагыштыра торган түгел, әтисе. Мин аны сөеп туя алмыйм. Исән генә булсын берүк. Ания бик китаплар ярата икән. 1 яшьтән сөйләшә башлаган. Гүзәлгә дип алынган китапларның күбесен бирдем үзенә. Безнеке аларны йыртып кына бетерә. Шактый гына өс-баш әйберләре бирдем. Охшашлык, ни әйтергә дә белмим, Самат. Кара әле. Минем әни дә синең 1 яшең тулуга телең ачылды ди. Кешеләрне шаккаттырганым шул булган. Сакаулык бөтенләй булмаган. 3 яшем тулганда укымак булып азапланганмын. Менә хикмәт. Саимә бу сүзләрне бөтенләй ишетмәгәндәй. Әтисе, идарәдә көтәләрдер үзеңне. Аларны да тынычландыр инде. Бүген авылда бөтен кеше синең өчен кайгыра. Халык әйбәт монда. Шулай да синең өстән райкомга кем язып тора икән? Мин Фәридә түгел микән дип шикләнәм. Булмас. Минемчә аның хәзер бездә эше юктыр. Ипле генә гаилә кырып җибәрде. 9 айы тулуга тупырдап торган игзәк малайлар тапты. Кияүгә чыккач, ул тагы да шибәрләнебрәк китте. Саимә бу сүзләргә ни кадәр гарләнсә дә, иренә сиздереп үпкәли алмады. Үз хатасын үзе аңлап, тешен кысып кына түзде. Самат чыгып китүгә, күз яшьләренә ирек куеп, диванга капланды. Сулкылдый озак елады. Самат Фәридәне шул кадәр күкләргә чиеп мактар дип көтмәгән иде ул. Үзе гаепле шул, үзе. Күңлендә булса да әйтмәскә кирәк иде. Бигрәк тә бүген, нәкъ Ания турындагы сүзләрне читкә борганнан соң. Теге көнне Саимә үзе дә ул баланы күргәч, аның күз карашыннан, кыңгырт чәчләренең ятышыннан Самат рәвешләрен чамалаган кебек булды. Әмма ул үз шикләрен читкәрәк куарга тырышты. Саматка бу хакта әйтергә базмады. Бала караваты сөлкенгән тавышка Саимә кайнар күз яшьләренә чыланып беткән мендәрдән башын күтәрде. Бер мизгел аптырабрак торды да кызы янына ашыкты. Каршысында әнисенең йөзен күргәч, гүзәл елмаеп, йомшак куллары белән әнисенең буйнына сарылды. Аннары ачык изүеннән кулларын эчкә таба шудырып, әле бер имчәкне, әле икенчесен мәммәм дия сыйпый башлады. Әнисе изүен шишеп баланы җайлап алдына салды. Нарасый. Әнисе күзләренә туп-туры карап, бер кулын имчәк өстенә куеп, икенче кулы белән әнисенең бил турысын сыпыра-сыпыра тәмләп имәргә кереште. Бу минутларда ана җанында туган искиткеч ләззәтне, тәненең бөтен күзәнәкләренә туралган гаҗәеп сихри рәхәтлекне бала имезүче ана гына тоя ала. Бу табигать ананың хатын кызга биргән иң зур бүләге. Әле генә түккән күз яшьләре, Самат сүзләреннән хурлануы, кимсенүләре әйтерсең лә җилгә очты да югалды.
Баланың һәр суруыннан ләззәтләнеп, «Бәхетем син минем, рәхәтем син минем» дип, кызының кайнар битеннән үпте Саимә. Истә оста югында тилмереп бала көткән вакытлары, ике тулгак арасындагы хыялый минутлары күз алдыннан үтте. Гаҗәп икән бу кеше дигәнең. Туганнан үлгәнгә чаклы гел тулгак эчендә яшисең кебек. Тулгак сине бер җибәрә, бер тота. Шул тулгаклар арасында бормалы гомер юлы үтә. Бүгенге көнем генә дә күпме кире һәм уңай кичерешләр белән уралды. Аллага шөкер, Саматым исән-имин кайтып, яраткан эшенә чыгып китте. Кичен кайткач, һәйбәтләп сөйләшергә кирәк әле. Тик күңелен бөтенләй ачып салмады шикелле. Миннән дә ризасызлыгы артканы сизелә. Ни булса да, хәерлегә генә булсын инде. Самат ул кичне бик соң кайтты. Кичкен рәттән соң ашлык сугычлар янында булды. Хындыр табагыннан туп-туры күрше авылга, Хәлим абыйларның өенә китте. Бюродан соң икәүдән икәү генә сөйләшү, киңәшләшү кирәк иде. Хәлим абый аны мактап йөрисең икән дип каршылады. Донбастан бер туган энем кайтып төште. Аның хөрмәтенә бер сарык чалдык. Әйдә карчык, китер ашыңны, чыгар итләреңне, шкаф артында бер урыс малай булыр. Аны да өстәлгә утырт диде ул, янында бетерелеп йөргән хатынына. Өстәлгә татар хатыннары гына кисә торган вак тыкмачлы аш янына бер зур тәлинкәгә өелгән кайнар бәрәңге белән ит чыгарылды. Яңа суелган сарык ите белән пешкән аштан һәм парлары чыгып торган кайнар иттән килгән тәмле хуш ис Саматның авызыннан сулар китерде. Ул ашый башлагач кына үзенең карыны ачканын тойды. Кунак шахтер белән Саматның серләре килеште. Алар бик тиз уртак тел таптылар. Ал әле энем гармуныңны, җырлап басыйк янган йөрәкләрне сизеп утырам. Күршемнең дә бүген йөрәгеннән кан сава дип Саматка карады хуҗа. Бирешмә туган. Безгә алардан хитрыйрак булырга кирәк. Ә син турыдан бермәкче. Туры әйткән туганына ярамый диләр. Ә райкомныкылар тем паче. Алар бит үзләрен Алланың кашка тәкәсе дип саный. Сиркәләре су күтәрми. Шахтер егет үзе уйнап, үзе җырлап җибәрде. Һәм күзләреннән кинәт бәреп чыккан яшь бөртекләрен сөртеп, кулындагы гармунын Саматка сузды. Уйныйсыздыр бит. Ничек кенә уйныйм әле. В общем, гармун уйный белмәгән татар юктыр ул, диде хуҗа. Самат әкрен генә гаҗәп моңлы тавыш белән уйыл көенә җыр башлады. Арысландай киек һич курыкмас, каршысында биек тау торса, ирдәй генә егет һич кайгырмас, газиз башы аның сау булса. Ну, өздерәсең дә инде, малай. Бюрода шулай итеп җырлап җибәрсәң, нишләрләр иде икән әй? Валлаһи шартларлар иде. Кайберәүләре дим. Алланың рәхмәте яусын сиңа. Ничекләр килергә уйладың әле? Энекәшкә дә күңелле булды. Кая, булмаса мин дә алмагачларын сузып карыйм әле. Җил җилгәрә, җил җилгәрә, җил югары, җил бәрә. Йөрәгенә чыдый алмый, егет җырлап җибәрә. Эй, чёрт возьми, диде дә яраткан җырын башлады. Алмачуар иде бит, сөеп җиккән атларым, бер нәрсәгә исем китми, үтә егет чакларым. Балаларны уятмагайык дигәндәй, тыйнак кына көлешеп алдылар. Өчесенең дә кәефләре галәмәт шәп иде. Кичке уннарга чаклы Саимә тынычлыгын сакларга тырышты. Бер яктан, Саматның озак кайтмауы борчыса, икенчедән, бала турындагы шик-шөбһәләр җанын телгәләде. Гүзәлне үз баласы түгелдер дип күз алдына китерергә теләмәде ул. Анияне күреп калгач, ул балада якын кебек тоела башлады. Кинәт кенә күңеле яктырып киткәндәй булды. Әгәр Зәйтүнә апа тагын авырга узып, бер кыз алып кайтса, һәм Анияне бөтенләйгә безгә бирсәләр. Эх, шулай гына булсачы. Икесен дә үзләренеке итәрләр иде. Самат таңга табагына шактый кызмача кайтты. Хатынына битараф караш ташлап, ашарга әзерләмә, бар, ят йыкла дип, шишен мишәгенә залдагы диванга ауды. Самат көне буена ашкынып йөрде. Нигә шулай ашкынамсың?
Йөрәк күкрәк читлегеннән чыгып очардай булып ярсый. Хәерлегә булсын дип, капкасын ачып җибәрсә, ни күрсен, ишек алдында әнисе басып тора. Әни җаным, өнемме бу төшемме? Инде кайчаннан бирле сине алып киләм дип җыенам. Үзең килеп әйбәт иткәнсең, рәхмәт яусын. Миңа рәнҗеп беткәнсеңдер инде. Күптәннән хәлеңне белә алмадым. Ничек, кем белән килдең дип, әнисен кочаклап алды Самат. Әнисе күз яшьләренә тыгылып, юк улым, рәнҗеп түгел, сагынып килдем. Үсеп җиткән балаларның үз дөньясы, үз мәшәкатьләре тулып ашуын беләм ич мин. Сагынуларыма ничек тә түзгән булыр идем. Ләкин соңгы вакытта нигәдер бик еш төшкә керә башладың. Җитмәсә, гел малай чагыңдагы кыяфәттә үзең шундый күңелсез. Сезнең районга килүчеләргә энең утыртып җибәрде. Аннан ашлык тапшырга килгән авылыгыз кешеләрен очраттым. Рәхмәтләр яусын үзләренә. Ни хәлең бар, балам? Эшеңдә борчулар булдымы әллә дип, бер-бер артлы сорауларын яудырды. Шул чак моңарчы күзгә чалынмыйча торган гүзәл әтисенең аякларына килеп уралды. Әтисе аны күтәреп алды. Әни, гүзәлне ышаттыңмы? Әббә дип әйтмәдем әле. Бу баланы да ышатмасаң, Алла каргар. Сыкланып туя алмаслык матурлар, саимәләр ягыннан киләдер инде. Безнең нәселдә дә ямсезләр юк югын. Син үзең дә Аллага шөкер. Әмма гүзәл. Әни, Самат, әйдәгез, өйгә керегез. Чәем кайнады дип, Саимә ире кулыннан баланы алды. Син кулларыңны ю, Самат, юынгычка су салган. Саимә төшегә пешергән кыймакны табын уртасына куйган. Зур түгәрәк патноста җиз самавыр гөжләп утыра. Табынга утырышканчы, кунак әнисе сумкасыннан каклаган каз, бавырсак, баллы кырт, бер банка каймак алып өстәлгә тезде. Минем ниләр яратканны онытмагансың икән, әни. Үз балаңның гадәтләрен онытасың диме инде? Сөт айыртканда, сепарат тирәсендә кашык тотып бөтерелгәннәрең әле дә булса күз алдымда. Саимә белән Самат көлешеп алдылар. Шулай каймак ярата идемени, диде Саимә кайнанасына карап. Бәләкәй чакта каймакны, үсә төшкәч, матур кызларны бик яратты. Шуңа күрә озак өйләнми йөргәндер инде, диде Саимә. Саимәнең чәе сөтсез, кыймагы ләшкертрәк булса да, кайнана анымыны сиздермәде. Улының да, килененең дә кәефен бозасы килмәде. Улы белән икәүдән икәү генә калгач, улым, диде, табыныгыз ярлырак. Чәйгә салырга ни сөтегез, табынга куярга ни майыгыз дигәндәй. Әллә сыерыгыз юкмы? Сыер бар иде дә, былтыр Хәдичә апаның сыеры зыянлагач, сыерны аңа бирдек. Хәзер ул сөт майны кирәк булган сайын безгә кертеп тора. Хәдичә кем була инде? Үзебезгә йорт салып чыкканчы, без аңарда торган идек. Улым, улым, авылда яшәп сыерда асрамагач нәрсә була инде бу? Иң булдыксыз, иң ялкау кешеләр генә сыер тотмый. Хәтта сугыш елларында да без сыердан өзелмәдек. Шуның белән тормышның йыртык җирләрен ямап тордык. Син шундый сыерда асрый алмаслык бала булдыңмы ни, улым? Сарыкларыгыз да юкмы? Самат әнисенең сүзләреннән уңайсызланды билгеле. Әмма сер бирмәскә тырышты. Мал-туарның мәшәкате йөреп чыккысыз. Урмысын әзерләргә, тиресен түгәргә, көн сайын таңнан торып сыер сауып көтүгә куарга кирәк. Колхоз рәисе башым белән курма әзерләп йөрсәм, мин бүтәннәрне ничек тыярга тиеш ди. Райком бу мәсьәләдә бик каты. Аннары Саимә дә шәһәр кызы. Мал-туар тотуның рәтен белеп бетерми. Самат хатынының сыер сава белмәвен әнисенә әйтергә оялды. Әмма сизгер ана улын сүзсез дә төшенде. Тыңлап торам да, исем китә сиңа, улым. Райком имеш. Сугыш елларында бер кесә башак, бер кычак пешән өчен төрмәгә утырталар ие. Аңа карап, халык малдан айрылмады. Шуның белән илне дә, үзен дә ач үлемнән саклап калды. Мал-туарсыз ишек алды, бала чагасыз йорт кебек ятим бит ул. Урам тутырып көтү кайтулары. Шул көтүдә синең сыерың, сарыкларың булуы җан рәхәтлеге лә баса. Сез 40 кашык ялап утырасыз. Син әни бигрәк инде. Сыерсыз дип кенә без сөт майдан айрылмыйбыз.
Әле менә Саимә яшь бала белән утыргач, мал-туар карарга вакыты юк дип кенә сыерны Хәдичә апага биреп тордык. Сыер бәләкәй арба түгел, аны кешегә биреп тормыйлар. Саимәнең дә сыер сауганнан укасы кыелмас. Артык иркәләп җибәргәнсең бугай син аны. Бала имезә бит әле. Ул баланы әллә кайчан имидән аерырга вакыт инде. Артык иркәләү баланы бызагына. Син дә безне иркәли идең. Аңа карап бызылмадык бит әле, диде Самат. Зәйнәп улының бу сүзләреннән соң йомшара төште. Хәйләкәр син, салпы якка салам кыстыра беләсең, диде. Ләкин улым, ир кеше, гаилә башы, нык булырга тиеш ул. Хатын ирдән аз гына куркып яшәсә, өйдә һәрвакыт тәртип була. Әни, сезнең заманнарда бәлки шулай булгандыр. Бер-береңә хөрмәт, куркуга нигезләнергә тиеш түгел, дип Самат үзенекен расларга тырышты. Саимә баласын имезеп олы якка чыкты. Самавыр яңартты. Ул арада сөтен каймагын күтәреп Хәдичә килеп җитте. Аны әниләре белән таныштырып чәйгә утырттылар. Бераздан Саимә салган ашын өлгертеп алды. Кич буе туйганчы сөйләшеп утырдылар. Хәдичә белән Зәйнәп күптәнге ахирәтләр кебек сугыш чоры хатирәләрен яңартып алдылар. Соңыннан Хәдичә өстәл җыештырып йөрүче Саимәгә ымлап: "Бигрәк пар килгәннәр инде. Ходай бәхетләрен бирә күрсен", дип сүзне йомгаклап кайтырга җыенды. Табак савытларны юып бетерүгә Саимә урын җыя башлады. "Самат", диде ул, "әнигә урынны син ята торган диванга җыярмын инде. Син раскладушкада ятарсың." "Ничек?" дип сорады Зәйнәп, аптырауын яшермичә. "Әллә хәзер ир белән хатынның бергә йоклау мудасы беттеме?" "Юк, әни, минем янда гүзәл йоклый. Яныма Саматта ятса, баланың ялгыш берәр җирен авырттырмагай дип куркам", диде Саимә. "Бала үз караватында йокларга тиеш. Аны бит төнлә имезәсе дә бар", дип Самат хатынын якларга тырышты. "Һ", диде Зәйнәп. "Имезәсе бар икән. Күпме имәргә була ул мине? Күптән аерга вакыт." "Ә син", диде Зәйнәп, Саматка уклы карашын ташлап, "бөгәрләнеп раскладушкада ятарга җыенасыңмы? Әгәр мин әтиегезне шулай яткырсам, өйдә мәхшәр кубар иде. Салгыз баланы үз караватына." Саматның күңеленә әнисенең бу сүзләре сары май булып ягылды. Ул сүзсез генә үзенең хуплавын белдереп әнисенә карады. Зәйнәп яңадан сүз куертып тормады. Диванга җәелгән урынга барып ятты. Самат белән Саимә аңа тыныч йокы теләп, кече якка чыгып киттеләр.